Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Кабат Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Байбекова Асилә Камил кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Бу юлы күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан оныгы Юлия, кызы Венера белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1961 елны Динюшевлар гаиләсендә 2 игезәк кыз булып Асилә һәм Вәсилә туганнар. Авыл җирендә үсеп, ул 1979 елны булачак тормыш иптәше әтиебезне очратып кияүгә чыга һәм үзенең 3 кадерле баласын дөньяга тудыра. 1980 елны өлкән кызы Зөлфирә туа, икенче кызы Венера һәм өченче баласы улы Марста туып, гаиләне тулыландыра. Әткәебез белән бергә сез безне 3 балагызны тәрбияләп үстереп, олы тормышка аяк басарга ярдәм иттегез. Безнең гаилә авыл күләмендә абруй, ихтирам яулаган гаилә. Сезне белмәгән һәм хөрмәт итмәгән кешеләр бик аздыр. Үзегезнең матур яшәешегез белән безгә дә, бала-оныкларыгызга да гомерлек үрнәк булдыгыз. Яраткан, газиз, сөекле, бердән-бер иң якын кешебез, әнием, әбекәем. Менә синең матур туган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабызда олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшен дә, үгет-насихатын да бирә. Юлдан тайпыла башласак, вакытында туры юлга кайтарып кисәтүен дә ясый. Яратканыбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән котлап, башлап сиңа саулыклы, иманлы, озын гомер теләргә. Безнең яныбызда гел шулай җылыңны өләшеп, безне мәңге бала итеп яшәт. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламы соң икән аның узган йокысыз төннәрен? Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калда инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы-зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрең белеп, яшәрбез хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Хөрмәтле Асилә Камиловна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарым, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын.
кызыгып, эй китеп барганнарым, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илеткән, әтиянигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымын арын. Сагынып китеп барамла,